Бибинур, сәлем. Мен сиңа әйтергә онытканмын. Мен бүген кичке автобус белән Уфага балаларга китәм. Мине югалтма, яме? Әйе, кичә кичкенә төпчек улым Марат звонит итеп ята. Әни, алсу эш тапты, эшкә чыга. Бәләкәй бала белән әзрәк кенә ярдәм итеп җибәр инде ди. Ничек бармыйсың? Барам инде, Бибинур хаим. Сигенеп йөрмә, Нурия. Минем дә Маржа килен звонит итеп ята иде, теге Наташа. Мама, приезжай, пожалуйста. Мне на ногти надо сходить, на шугаринг надо сходить ди. Хәзер менә, ул менә минем малай акчасына тырнак эшләтеп, пәтәк җирен юктырып йөрсен. Мин бала карама. Не, балалары бәләкәй бит, яшьләргә кулдан килгәнчә әзрәк ярдәм итеп җибәрергә кирәк бит инде. Юк, мин бармыйм. Наташенька, кызым, ты же знаешь, у меня ноги больные, дип әйттем. Вот как наебли, пусть так и разъебывают.